Көннәрнең эссе һәм корытыруы сәбәпле республиканың 42 районында гадәттән тыш хәл режимы кертелгән. Бу хакта Татарстан онлайн программасының турыдан-тур эфирында Татарстан премьер-министры урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Жаббаров хәбәр итте. Ел авыл хуҗалыгы бигрәк тә игенчелек тармагы өчен авыр килде. Яңгырлар Чүпрәле районында гына яуган. Әгәр хәзерге кебек көннәр коры торса, бу районда да гадәттән тыш хәл кертелергә мөмкин, диде министр. Югыйсә, язын барысы да яхшы башланган иде. Яңгырлар вакытында яуды. Чәчү эшләре дә тиешенчә оештырылды. 1 гектарга 70 килограммнан артык ашлама кертелгән, ләкин артык эсселек, яхшы яңгырлар яумавы үз тәтмәләрен кертте. Малларга җитәрлек күләмдә азык әзерләүдә проблемалар бар. Күп кенә районнар тирә-күрше төбәкләр территорияләрендә азык запасы җыя. Зур терлекчелек һәм кышчылык комплекслары бөртек сатып алу өчен сөйләшүләр алып бара. Шәхси хуҗалыкларда да маллар санын саклап калу мөһим.